dünyanı. Atları şunday zifa boylı, atları akış mıyınlı. Şaba atlar durmuş saban tuyu, kimler kıyı bilden alışık. Malaylarının yürek türündeki batırlıkны izlep tabışık. Hayırlı gün, kadirli dostlar, hürmetli milletteşler. Добрый день, дорогие друзья и гости! Сегодня большой праздник. По инициативе Всемирного конгресса татар и Ульяновского благотворительного фонда «Сэмбір» сегодня в селе Шыгырдан проводятся вторые всероссийские конно-спортивные соревнования. Прекрасна лошадь в стойле стоящая, прекрасна лошадь по лугу летящая, прекрасен табун в поле пасущийся, прекрасен же ребенок по поляне несущийся. Лошадь — природой создание чудесное, с тобой единение чувствую тесное, 4 копыта, подковы несущие, мягкие губы, сахар берущие, глаза лошадиные в душу заглянут, от глаз лошадиных печали увянут. От чабыша зур бәйрәм, матур бәйрәм, ылы бәйрәм. Тәбрик итәбез сезне, дуслар, бу ылы бәйрәм белән. Татар авылларының атлары жиыны ул менә сабантуйлардан соң. Бигрәк тә шушы сабантуйларда җиңгән атларны яңадан бер регионда җыеп, шушылай ярышлар уздыру безнең традициябызга әйләнергә тиеш. Һәм әлбәттә инде икенче тапкыр узып, менә шушындый уңыш белән үтүе моңа нык ишарә ясый. Без чыннан да киләчәктә бөтен төбәкләрдә дә татар эшмәкәрләре, татар бизнесменнары тоткан атларның ярышларын күреп, халкыбыз борын-борыннан, тарихтан, тамырлардан килгән ат белән бәйләнешен яңадан тормышыбызга кайтарачак. Һәм әлбәттә бу ярышлар халкыбызга борынгы традицияларыбызны, гореф-гадәтләребезне яңадан исенә төшерәчәк. Безнең төп бурычыбыз шушы сабантуйларда һәр җирдә татарча көрәш белән бергә ат чабышлары булсын. Сабантуйларның төп атрибуты шушы, ат чабышлары һәм көрәш. Әгәр дә шушылар булмый икән, сабантуй, тулы канлы сабантуй була алмый. Безнең инде 60тан артык төбәктә, Россия төбәкләрендә, 20дан артык чит илләрдә сабантуйлар менә шулай зурлап уздырыла икән. Бу сабантуйларның барысында да шушындый ярышлар, шушындый бәйгеләр булырга тиеш. Мин иманым камил ышанам, халкыбыз, булган милләттәшләребез шушы ат чабышларын, ат бәйгеләрен торгызачак һәм ул киләчәктә илебездәге халыкларның матур бер рухи байлыгына әйләнәчәк. Бәйрәм белән, хөрмәтле дуслар! Yaşıgımın nazlı şişmesinde Kavat kaytır riden eğlenip Uzağımın başı sarışları Ağır gider kebek eğlenip Uzağımın başı sarışları Ağır gider kebek